Ничек уйлыйсыз, ни өчен халкыбыз әлеге шигырьне шулай зурлады икән? Ул татар теленә дан җырлый. Һәрбер шәй пакетынамы, башка төрле продукциягамы без Тукайның бер шигыренме шулай беркетеп кеше шәй эчә, аша, укый. Габдулла Тукай үзенең һәрбер шигырен диярлек көйләп укый торган булган. Тукай бик күп рус язучыларны, шагыйрьләрне татар теленә тәрҗемә иткән. Татар мөхите Тукайны бик яхшы белә. Ә менә рус телле мөхит әле безнең Тукайыбыз белән бик үк таныш түгел. Соңгы диссертация Тукай турында моннан 14 ел элек язылган икән. Хәерле көн безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Яз җитте исә без күңелләрдә Тукай иҗатын яңартабыз. Бүгенге тапшыруны да бөек әдибебезнең иҗатына багышларга булдык. Ул бүген тиешле дәрәҗәдә өйрәнеләме? Әңгәмә барышында ачыкларбыз. Кунагыбыз доцент, филология фәннәре кандидаты Ибрахимов Марсель Илдар улы. Хәерле көн, исәнмесез? Хуш килдегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сезне күргән без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Марсель әфәнде, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта һәм сезнең эшчәнлегегез турында булыр. Тамашачыларыбызны сезнең белән якыннан таныштырыйк әле. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Марсель Илдар улы Ибрахимов, филология фәннәре кандидаты, доцент, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының әдәбият белеме бүлеге фәнни хезмәткәре, чагыштырма татар белеме лабораториясе мөдире. Марсель Илдар улын фәнчеләр Тукай белгече дип атый. Ул бөек шагыйребезнең иҗат юлын өйрәнү өчен күп көч һәм хезмәт куйган галим. Аның фикеренчә, шагыйрьнең иҗаты шул дәрәҗәдә бай ки, Тукайны таныту әле һаман да эшләнеп бетмәгән. Бүгенге көндә галим сайлаган юлына тугры калып, институт кысаларында Тукайны өйрәнүен дәвам итә, аңа багышлап төрле проектлар оештыра. Шуннан да халкыбыз сезне Тукайчы, Тукай белгече дип атый. Бүген инде без тапшыруыбызда Габдулла Тукайның иҗатына да тукталып үтәрбез һәм шул ук вакытта аның тормышыннан кайбер мизгелләрне барларбыз. Әлбәттә инде миңа калса сүзебезне туган тел шигыреннән башласак бик урынлы булыр, чөнки без аны халкыбызның гимны итеп кабул итәбез. Ничек уйлыйсыз, ни өчен халкыбыз әлеге шигырьне шулай зурлады икән? Берәр сере бардыр моның? Әлбәттә, моның сере бар. Без беләбез бит инде әдәбият ул иң беренче чиратта халыкның рухы кызгысы дип без аны шулай бәйлибез. Һәм еш кына очракта ул менә миллият хисләренең чагылышы дип тә аны бәйләп була. Менә миңа калса Тукайның бу шигыре нәкъ шул функцияләрен үти. Карагыз әле, монда кеше төрле коммуникацияларда күрсәтелгән дип әйтергә була. Инде шулай фәнни, без бит инде фәнни телдә дип әйтәбез. Төрле коммуникациялар. Беренчедән, әти-әнисе, әбисе белән коммуникацияларда күрсәткән, ул бит инде иң якын кешеләре. Шулай бит. Икенчедән, монда милләтнең кыйммәтләре алгы планга чыга. Карагыз әле, безне татар иткән, татарлыкны күрсәткән әйбер ул тел. Шулай бит инде. Һәм ул татар теленә дан җырлый. Һәм инде ниһаять, менә озак еллар соңгы строфасы төшереп калдырылган иде төрле басмаларда. Монда инде
кеше Аллаһы Тәгалә белән дә элемтәләрдә күрсәтелә. Һәм билгеле, бу төрле элемтәләр, кешеләрнең төрле элемтәләре, аның үз тәңгәллеген били торган элемтәләре бик әһәмиятле, һәм шуңа күрә безнең халык аны гимн итеп кабул итә, һәм бу бик дөрестә. Анын соң белүемчә, әлеге шигырь башта балалар өчен дип чыгарылган булган. Бу чыннан да шулаймы? Бу чыннан да шулай. Без беләбез бит, Тукай шактый күп әсәрләрне балаларга багышлап язган. Сүз монда туган тел шигыре турында гына бармый, башка шигырьләр турында да бара. Һәм әлбәттә инде Тукай яшь укучыларга аларда туган телгә, үз теленә мәхәббәт, ана теленә мәхәббәт хисләре уяту ниятеннән язылган. Ләкин әйткәнемчә, бу инде хәзер балалар шигыре гына буларак яшәми, һәм ул олы кешеләрнең, башка буын кешеләренең дә, башка буын кешеләренә дә бик һәр кемнең яраткан әсәре. Миңа калса, монда әле анын шундый матур итеп, табигый итеп, дип русча әйтсәк инде, органично итеп, музыка белән дә кушылуы, шундый менә моңлы көй белән дә кушылуы үз ролен үтидер. Чыннан да бик отышлы бит. Шулай, әлбәттә. Менә гадәттә Габдулла Тукай иҗаты турында сөйләшкәндә без бит инде күбрәк Су анасы, Шүрәле әкиятләрен һәм әлеге дә баягы туган тел шигырен искә алабыз. Ничектер аның башка әсәрләре күләгәдә кала кебек. Сез ничек уйлыйсыз? Мин шулайрак дип уйлыйм. Билгеле бит инде бу шигырьләрне, бу әсәрләрне без балачактан ук беләбез. Менә минем беренче Мәктәп программасында да бар шулай бит. Минем беренче ишеткән әсәрем, ул әле мин 1 яшь булганмы, яшь ярым булганмы, Шүрәле әкияте, Шүрәле поэмасы дип әйтергә була. Мәктәптән ук без Шүрәле, Су анасы, туган тел әсәрләрен ишетеп үсәбез. Шулай бит инде. Һәм ул безнең җаныбызга сеңә дип әйтергә була. Һәм ул дөрестә. Аннары монда сез беләсез бит инде Тукай иҗатына еш кына сәнгать әһелләре дә мөрәҗәгать итә, төрле рәсемнәр дә, төрле музыкаль әсәрләрне дә беләбез бит инде без Шүрәле балетын бик әйбәт беләбез, шулай бит. Ул да тәэсир итә. Ләкин сез дөрес мәсьәләне куйдыгыз, Тукайның иҗаты бик киң. Ул төрле темаларга бай иҗат. Аның мәхәббәт темасына багышланган шигырьләре дә бар. Аның билгеле фәлсәфи шигырьләре дә бар. Аның гражданлык пафосы белән сугарылган шигырьләре дә бар. Әйтик, менә Китмибез дигән шигырь бик ачык мисал булып тора шул гражданлык пафослы шигыренә. Һәм шул ук вакытта театр темасында кылычлый. Билгеле, берничә шигыре аның театр мәсьәләләренә дә, темасына да багышланган. Миңа калса, монда без инде фән өлкәдә эшләгән кешеләр, безнең инде радио, телевидениеда да Тукайның башка шигырьләрен дә пропагандалау, аларны укучыларга җиткерү, төрле басмалар әзерләү, фәнни басмалар гына түгел. Монда бит әле фәнни популяр басмалар да бик әһәмиятле. Чөнки алар масса күләм укучыга җитешәләр, масса күләм укучы алар белән таныша. Менә беләсезме, мин бер генә мисал китерим. Күптән түгел Мәскәүдән мин бер пачка чәй алып кайттым. Анда һәрбер әйтик чәй пакеты ул Толстойның әсәренә, ниндидер әсәр турында мәгълүмат аңа беркетелгән. Миңа калса, менә без дә ниндидер Тукай белән бәйле, башка әдипләребез белән бәйле шундый адымнар ясасак, һәм әйтик анда һәрбер чәй пакетынамы, башка төрле продукциягамы без Тукайның бер шигыренме шулай беркетеп,
кеше шәй эчә, аша, укый, менә монда Тукайның милли моннар Монда инде шигыре. икеләтә файда була, шулай бит. Дөрес. Шәйендә эчә, таныша да. шәйендә эчә, Тукай иҗаты белән танышырга да мөмкинлек бар. Миңа калса, менә без мондый адымнарны безнең мәдәниятне популярлаштыру өчен, аны халыкка җиткерү өчен күбрәк файдаланырга тиешбез. Чыннан да бик кызыклы тәкъдим. Онан соң бит әле Тукай иҗатында шундый бер әйбер бар. Габдулла Тукай үзенең һәрбер шигырен диярлек көйләп укый торган булган. Ул хәтта дуслары янына баргач та тыныч кына итеп җырлый торган булган. Ничек уйлыйсыз, аның җырга сәләте булганмы икән? Менә сез бит беләсез, Габдулла Тукай Мытыгыя мәдрәсәсендә укыган. Мәдрәсәләрдә укучыларның, хәтта ул мәдрәсә җитәкчелегеннән тыелса да, шулай кичләрен җыелып, укытучылар таралгач, хәлфәләр таралгач, алар шулай җыелып, җырлашып, ниндидер музыкаль инструментларда уйнап, шулай күңел ачканнар иде. Шундый гадәт булган. Һәм аерым истәлекләрдә, менә шундый җыелышларда Тукай бик матур җырлый дигән сүзләр бар. Ул истәлекләрдә бар. Миңа калса, Тукай ул татар кешесе, татар халкы ул моңлы халык. Һәрберебез җырлый. Һәрберебез булмаса да, моң ул безнең табигый бер сыйфат. Милли сыйфат дип әйтергә була. Һәм игътибар итегезче, күп очракларда Тукай үзенең шигырьләре астында, исемнәре астында Тәхәллүсләр куллана. Юк, тәхәллүсләр түгел. Зиләйлүк киенә, я башка, әллүки киенә, я башка. Димәк, ул аны үзенә көйләп укуны, көйләп бу шигырь көйләп укылырга тиеш дип күз алдына китергән һәм иҗат иткәндә дә шуны истә тоткан. Менә бит һәр яклап талантлы шәхес, шулай бит. Билгеле. Менә чыннан да Габдулла Тукайны төрки халыкларда, шул ук вакытта башка мөселман халыкларда бик яраткан бит инде. Бәлки башка милләт вәкилләре дә яраткан. Бу очракта инде бәлки сүзе артык та булыр, шулай бит. Менә мин шундый бер мәгълүматкә дә булган идем. Таҗик язучысы Садретдин Әйнидән син Пушкин белән Лермонтовны беләсеңме дип сораганнар. Һәм ул авызын тутырып, әлбәттә беләм дип җавап биргән. Мин аны Тукай аша беләм дигән. Менә тарихта тагын шундый кызыклы вакыйгалар бармы? Бәлки ниндидер истәлекләр. Беләсезме, менә монда инде без киңрәк итеп караганда, татар әдәбиятының, татар мәдәниятының гомумән менә төрки халыкларының, үзбәк, таджик дип әйтәсез, алар инде Иран халкы дип әйтәбез, казахлар өчен татарлар, алар мәдәни яктан Якын халык. Якын халык һәм аларның мәдәни яктан үсешендә татарлар бик зур роль уйнаганнар. Алар шул төбәкләрдә мәдрәсәләр төзегән. Шул мәдрәсәләрдә татар балалары гына түгел, шул милләт, төрки милләт балалары да укыган. Һәм билгеле, күп очракларда безнең менә юкка гына шулай бу безнең таджик язучыбыз Әйни әйтмәгән. Чөнки Тукай бик күп рус язучыларны, шагыйрьләрне татар теленә тәрҗемә иткән. Иң яраткан шагыйрьләреннән арасыннан билгеле Лермонтов һәм Пушкин. Ләкин аның Плещеевтан да, Кольцовтан да, башка рус шагыйрьләреннән дә тәрҗемәләре бар. Тәрҗемәләре бик кызык, бик сәләтле миңа калса, һәм шул вакытта тәрҗемә ул төгәл сүзгә сүз буларак тәрҗемә ителмәгән. Тукай аны үзләштергән һәм иярүләр яки ул вакытта гарәпчә әйткәннәр инде тәклитләр язган. Менә шул жанрда ул үзенең зур осталыгын күрсәткән. Шуңа күрә әлбәттә Әйнинең шулай итеп әйтүе бер дә гаҗәп түгел.
Марсель әфәнде, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ансы инде Тукай изләреннән проекты хакында булыр. Игътибар экранга. Галимнәребез Тукай образына карата штамп барлыкка килде дип саный һәм аны яңа яктан ачу юлларын эзли. Моның өчен алар төрле тикшеренүләр алып бара. Тукай эзләре буйлап сәяхәт итә, яңадан яңа проектлар башлый. Biz үзебезнең Тукайыбызны әле бик белеп бетермибез икән. Чөнки ул яшәгән төбәкләргә безнең барганыбыз юк. Менә шушы Казан даирәсендә генә яки Тукай кырлайда гына безнең эшләребез кайный. Бит ул булган Уральскида да, ул булган Уфада да, ул булган Троицкида да, Түбән Новгородта да, Петербургта да булган. Менә мине шул ягы кызыксындырды. Галимнәр белән 14 рәссам берләшеп Троицкига чыгып китә. Биредә Тукай эзләре буйлап барып, аның тормышын сурәтләүче 40-тан артык картина иҗат ителә. Билгеле, ул гади генә пленер түгел, монда пейзаж гына язуда түгел. Башта алар билгеле иҗатын һәм Троицкиның үзенең мәдәниятен, тирәнтен өйрәнделәр. Biz һәрбер сукмакны барлап чыктык, һәрбер урамны, һәрбер йортны, кайда булган, анда нинди очрашулар булган, шуларны өйрәнгәннән соң, Туган Якы музеенда шулай ук галимнәр белән очрашканнан соң, біз үзенә күрә туристик маршрут күрсәттек. Тукай иҗатына багышланганнар арасында бу проект бердән-бер түгел. Аның шигырын яңгыратучы флешмоб та игълан ителгән. Bir konuşluk күкне сайлый. Валлахи. Аз гына бер җир исү берлән үлән, җирдә уйный, кайный, валлахи. Булар барысы да яшь буын Тукай иҗатын белсен, чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез дә бөек шагыйрыбыз турында хәтерләсен өчен эшләнә. Бу кадәр хезмәт бушка китмәс, нәтиҗәсе дә яхшы булыр. Шуннан да бик матур проект, әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Менә шулай да еш кына без Тукайны аның туган көне алдыннан гына искә алабыз дигән сүзләр ишетергә туры килә. Менә бу сүзләр белән килешәсезме? Юк, бу сүзләр белән мин килешмәсем. Безнең йөрәктә Тукай һаман яши. Менә заманында рус классигы турында, Пушкин турында, Аполлон Григорьев Пушкин наше все дигән. Менә без күптән түгел генә бер матур гына проект оештырган идек, Тукай тормышы һәм иҗаты, ягъни мәсәлән, Тукай иҗатының һәм тормышының хроникасы дип. Бу проектка кереш сүзне язган Татарстанның беренче президенты Минтимир Шәрип улы Шәймиев Тукай милли кыйблабыз дип исемләгән ул сүз башын. Димәк, шундап торып, Тукай милли кыйбла, безнең милли кыйблабыз, һәм без аның туган көнендә генә түгел, апрель аенда гына түгел, biz аны һаман истә тотабыз. Һәм аерым алганда инде менә мин фәнни оешманың вәкиле буларак әйтәсем килә, безнең институтта Тукай темасы буенча эшләр даими рәвештә алып барыла. Менә 1-2 минутны вакытны алам. Мин инде менә безнең 3 томлык проект турында әйттем. Бу гасырның башыннан 6 томлык академик басма чыкты. Аның белән сез билгеле безнең тамашачылар таныштыр инде. Тукай энциклопедиясе чыкты. Һәм менә хәзер тагын 2 зур проект өстендә эшлибез. Беренчесе ул Тукай образлары сүзлеге. Һәм икенчесе, миңа калса, иң әһәмиятлесе ул Тукайның рус телендә тулы басмасы. Кызганычка каршы, менә татар телендә без татар мөхите Тукайны бик яхшы белә. Менә рус телле мөхит әле безнең Тукайыбыз белән бик таныш түгел. Шуңа күрә бигрәк тә инде яшь буындыр, әйме? Яшь буында, өлкән буында, билгеле совет вакытында Тукайны бик еш кына тәрҗемә иттеләр,
рус телендә бик күп тәрҗемәчеләр Тукай иҗатына мөрәҗәгать иттеләр. Әйтик, Анна Ахматова, Вероника Тушнова, Семен Липкин кебек шагыйрьләр, безнең әйтик, Равил Бухараевның бик матур тәрҗемәләре бар. Ләкин менә шулай тулы итеп Тукайны тәкъдим итү хәзер бик әһәмиятле, хәзерге көн өчен бик әһәмиятле бурыч. Чөнки без менә шулай итеп Тукайны рус теле аша башка милләт вәкилләренә дә җиткерә алабыз. Менә сезне бүлдереп, тапшыруыбыз ахырында тагын бер сорау бирәсем килә. Менә тапшыруга әзерләнгәндә шундый бер мәгълүматкә табылдым. Соңгы диссертация Тукай турында моннан 14 ел элек язылган икән. Бүгенге көндә безнең яшьләребез кызыксынамы? Менә сез бик матур сорау бирдегез. Мин әле ярты ел элек сезгә шулай әйтермен, 14 ел элек язылган. Хәзер инде әйтә алмыйм, чөнки басма ялгышмасам 2011 елда чыккан иде. Чөнки безнең 21. Чөнки безнең быел бик матур гына Тукайның рус теленә тәрҗемәгә багышланган кандидатлык диссертациясе безнең советта якланды. Аны яклаучы танылган шагыйрә Лилия Газизова. Ул менә үз хезмәтен безнең диссертацион советка тәкъдим итте һәм бик уңышлы гына яклады. Ләкин сорауыгыз бик дөрес. Миңа калса, киләчәктә Тукайга бәйле диссертацияләрнең саны артаячак. Менә ялгышмасам, язма 2021 елда басылган иде. Бәлки хата да киткәндер. Бәлки. Марсель әфәнде, ни кызганыч, менә тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Матур эчтәлекле әңгәмә өчен сезгә рәхмәтебезне белдерәбез. Әле безнең алда да Тукайыбызның иҗатына багышланган тапшырулар булыр. Без инде сезне көтеп калабыз. Бик рәхмәт сезгә. Без дә өметләнәбез. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Татар теле, Тукай теле. Үз телебезне яраттык, кадерлек, ә иң мөһиме, үз телебезне тәмле итеп сөйләшик һәм кулланыйк дигән теләктә мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.